Исәнмесегез, кадерле якташларыбыз! Минем исемем Элянур Төр, бу да минем апаем Нисанур Төр. Без Төркиядә, Денизли шәһәрендә яшибез. Сезне Яңа ел белән котлыйбыз! Бер-беренезнең кадерен белеп, яратып, саелып, күңелле һәм шатлыклы итеп, исәнлек, саулык белән, мул ризыклар, ямьле тәмле чәйләр белән Яңа ел килсен! Сезне туачак ел белән котлыйм. Яңа елга аркамда язылган бу да үтәр сүзе белән керәсе килә. Бу да үтәр. Шуңа күрә Ходай биргән тормышка әлхәмдүлилләһ дип, һәр көненә сөенеп, бер-беребезне хөрмәт итеп яшик. Исән-сау булыйк. Ихтирам белән Зара Кәбир. Сәлам дусларым, туганнарым, Казанда яшәгән татарларым, ни хәлеңез бар? Яңа елыңызны котлап, бәхет, шатлык, иман байлык теләем. Казан ерак, Казан ерак, Казан дин Мәскәү ерак, барыр идем илем ерак, бармазам яна йөрәк дип. Шул Казанны бик сагынам, моңлы, дәртле, шундый ягымлы шәһәр. Биш тапкыр барганым, суын эчеп, ашын ашап, шул күңелемне күтәргәнем, конгрессларда авылымны аңлатканым. Безнең татарларның өчен бер кутсал шәһәр, кутсал мәһабәт кебек. Күңелемдә шундый Казан җырларыман усканбыз, үскәнбез. Казанның матбугатларын, нәшриятларын угып үскәнбез. Яңа елыңыз бәхет, шатлык, иман байлык алып килсен. Бар сөякташларыма шул теләгем, күңел теләкләре алтларына анык булсын. Алдым кулыма кагаз мән каләм, язамын туганларга күптән күп сәлам. Саулык бир туганларга, син үзең Мәүлам, Казандагы туганларга сәламлар булсын. Бу шигырем сезгә бүләген, көне-төне уйлап көя йөрәгем. Сезнең саулыгыңыз минем теләгем, Бүре Дилек авылыннан сәламлар булсын. Рәхмәт. Яңа елыңыз шатлык, иман байлык алып килсен. Merhabalar dostlar. Türkiye Tatarlarından Börüdilik avulundan Teoman Oral. 2020 yılı ötdi, qıyın ötdi, avrular menen ötdi, depremler men ötdi, qıyınçılıklar men ötdi. İnşallah 2021 hepimizge huzur, sağlık, isenlik ap gelsin. Düşmanlıklar bulmasın. İsen günler dileymin. Allah'a emanet bulun.